Бисмиллах, алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум, қадірлі дин қардашларым. Біз өзіміздің Рамазан дәріслерін давам етеміз, һәм бүгін ураза тұтуның ең ауыр, ең мәшаққатлы түріне кіреміз Аллаға тапшырып, ол да болса тіл уразасы. Тілні ураза тұттыру. Аллах Тағала өзінің хикмәті білән біздің тәнебізгә кішкене генә бір ағза берді. Әмма шушы кішкене ағза бүтін дүнияны бұтый. Ол тіл. Һәм шушы тілні йөгәнләү, аны тыю өчен Аллах Тағала ике қыйма тұтты. Беренчесе безнең иреннәр, икенчесе тешләр. Ләкин шушы ике қыймаға карамастан тел, үткен һәм сөяксез ул әллә нинди сәбәпләр белән һаман чыга, күп вакытта безнең акылыбыздан да, уй фикеребездән дә алда чабып, ул безне бик күп үкенечле, аянычлы хәлләрдә калдыра. Шуңа күрә мөселман кешесе ул үзенең телен тыярга өйрәнергә тиеш һәм тел уразасын тотучы ул сакланырга тиеш. Буш, файдасыз сүзләрдән, буш, файдасыз бәхәсләрдән, ул тыелырга тиеш кеше белән талашып, әрләшеп йөрүләрдән, ул тыелырга тиеш ялган кебек зур гынахтан, булмаган нәрсәне сөйләүдән, шуның белән кеше хакына керүдән, ул тыелырга тиеш бозык, сүгенү сүзләреннән, чөнки мөселман кешесе сүгенергә тиеш түгел. Шулай ук ул тыелырга тиеш кешене яманлау, кешенең дәрәҗәсен төшереп, гайбәт сөйләп йөрүләрдән, яла ягулардан. Шулай ук мөселман кешесенең теле тыелырга тиеш каргау, ягъни Аллаһының ләгънәтен, каһәре төшсен дип кешеләрне каргап йөрүләрдән. Чөнки күп вакытта адәм баласының тормышында каргыш үзенә төшә, нахакка кеше каргаган өчен. Һәм шулай ук тел тыелырга тиеш кешеләрне мыскыллап, аларны көлеп сөйләшүләрдән. Әлбәттә, менә бу нәрсәләр ул бик мөһим булып тора. Әлбәттә, сөйләшкәнчә, тел уразасы ул Рамазан белән генә шикләнми. Кеше гомер буе телен тыярга тиеш. Ләкин Рамазан уразасы безне шушы телне ураза тоттыруда тагын да ярдәм итә һәм ныгыта. Һәм сөекле пәйгамбәребез үзенең бер хадисендә нәрсә диде? Әгәр дә кеше ураза тотса, ул үзенең телен ялганнардан тыйсын һәм әдәпсез тотмасын үзен диде. Әгәр аны, ягъни ураза тоткан кешене кемдер орышырга тотынса, мәсәлән, килеп аңа теләсә нәрсә әйтә башласа, яки хәтта аның белән сугышырга керешсә, ул мин уразада дип әйтсен. Ягъни моның мәгънәсе мин тыелам, синең белән сугышудан, синең белән әрләшүдән тыелам дип әйтсен дип сөекле пәйгамбәребез насихат бирде. Бу хадис Бухари, Муслим җыентыкларында килә. Һәм имам Әл-Куртуби әйтүенчә, әлеге хадис кешегә уразадан башка вакытларда әрләшсәң дә була. Уразада түгел икәнсең, кеше белән сугышып, золымлык кылып яшәсәң дә була дигәнне аңлатмый. Әмма ләкин бу безгә насихат, исебезгә төшерә. Уразада булсаң, телеңне тагын да тыярга өйрән. Уразада булсаң, нәфсеңне ачуга бирелеп, кешеләр белән әрләшеп, сугышып йөрүдән тагын да тый, тәрбиялә дип аңларга кирәк диде. Һәм сөекле пәйгамбәребез үзенең бер шактый куркыныч хадисендә безне нәрсә дип исәтте? Кемдә кем ялган сөйләвен һәм ялган белән эш итүне калдырмый, үзенең әдәпсезлеген калдырмый, Аллаһы Тәгаләгә аның ризыгын һәм эчемлеген калдыруда ихтияҗ юк диде. Ягъни Аллаһка аның аш йөрүе кирәкме диде. Алла сакласын, менә мондый кискен кисәтү пәйгамбәребезнең, әгәр дә гайбәттән тыелмыйсың икән, әгәр дә һаман кеше алдап яшисең икән, ураза тотып йөрмәдә дип аңларга ярамый. Әмма ләкин Алла сакласын, син җәй чорларында 17, 18, 19 сәгать ашаудан, эчүдән тыелу җиңел түгел, хәлсезләнәсең, күңелләр төшә. Әгәр дә шушлай көне буе аш кибегеп, иза чигеп, ахыр чиктә Аллаһның әмере белән фәрештәң гамәл дәфтәренә язып куйса, бу 18 сәгать аш йөрде дип. Ураза тотты дип түгел, аш йөрде дип язып куйса, һәм кыямәт көнендә, каясың әле минем уразаларым дип сорагач,
гамәл дәфтәреңдә монда уразалар күренми, монда синең аш йөрүләрең генә күренә дисәләр, бер дә безгә рәхәт һәм күңелле булмас шул. Алла сакласын. Сөекле пәйгамбәребезнең шушы һәм башка күп кенә хәдисләренә, нәсихәтләренә күз салсак, без күрәбез, уразаны юкка чыгара, аш торуга әйләндерә торган иң зур гамәл ул нәрсә? Ялган. Ялган. Чыннан да менә бу гамәл беренчедән Аллаһ каршында бик куркыныч, бик гөнаһлы һәм кабахәт эш булып тора. Икенчедән, ялганны күпләр гөнаһ дип тә белмиләр. Карагыз, күпме ялган кергән бүген безнең тормышыбызга. Хәтта күпләр аны ялган дип тә күрмиләр. Карагыз, базарга чыксаң, күпме кеше кемдер җимешен сатканда алдый, машина сатучы ул счетчикны әйләндерә, өйгә кайтсаң, кая йөрдең дип хатыны сораса, ире алдый, балалар әти-әнин алдый, әти-әниләр балаларны алдый. Ялган бик нык таралган. Шуңа күрә менә ураза гыйбадәте ул безне иретә шушы ялганнан китәргә. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә ялганны пытларга табыну белән хәтта бер урынга куйды һәм Хаҗ сүрәсенең 30-нчы аятында Аллаһ нәрсә диде? Пытларга табынмагыз һәм алдашмагыз. Ялганнан китегез диде. Ягъни бер дәрәҗәгә куйды. Шуңа күрә ялган ул безнең җәмгыятьне җимерә, ул илне җимерә, ул милләтне җимерә торган әйбер булып тора һәм ураза безне шушы нәрсәдән ярага тәрбияли. Сөекле пәйгамбәребез ачы булса да хакыйкать дөресен әйт дигән. Шуңа күрә Раббым Аллаһ күңелләребезне икейөзлелектән сакласын. Гамәлләребезне рия, кеше күрсен, кеше мактасын дип, ишкерлек белән кылудан сакласын. Телләребезне ялганнардан имин кылсын. Уразаларыбыз аш торуга әйләнмәсен. Дисәм, имин булыгыз.